Билетлар белән эшләү бик авыр. Ул билетларның берилеше безнең чыгымнарны капларга да дигән идея булырга тиеш. Ләкин әлеге вакытта безнең борын-борыннан килгән традиция буенча халык һаман да Сабантуйдагы кебек ишек тибеп кенә шакымыйча да керергә ниятли. Ничек әйтәләр әле, аның хезмәтнең бәясен, безнең хезмәтнең, көрәшләрнең дә бәясен алар ничектер бик түбән бәялиләр. Карарга риза, көрәшнең үсеше өчен ниндидер өлеш кертергә дигәндә, кызганычка каршы Фәрит Мансур сез әйткәнчә авыррак. Билетлар сату җиңел эш түгел, теге ул ниндидер коммерциягә кырылган әйбер түгел. Шул ук билетлар сатып, без көрәшләргә акча булдырыр идек. Шул ук финанс мөмкинлекләрен. Әлбәттә, теге интернет-диван специалистлары бар бит безнең, алар яраталар. Тегене эшләргә кирәк, моны эшләргә кирәк. Әйдә егет булыш дигәчтен, алар берсе дә калмый, хәтта зур-зур абыйлар да ана бер-берсен сүгергә алар. Теге-тегене эшләмәгән, моны эшләмәгән дип сүгергә яраталар. Әйдә булыш үзеңнән башла дигәндә, алар берсе дә калмый.